Символик түймеге басып Рүстем Миңнеханов белән Сибурның директорлар советы рәисе Леонид Михельсон һәм завод җитәкчелеге яңартылган җиһазны эшләтеп җибәрде. Бүгеннән аның ярдәмендә бирдә поликарбонатны күбрәк җитештереп булачак. Моңарчы аны елына 77 мең тонна ясаган булсалар, хәзер 100 мең тоннадан артачак. Поликарбонат – это ценнейший продукт в нашей стране. Мы единственные производители. И то, что сегодня этот продукт будет производиться и все экологические выбросы снижены там очень серьезно, это большой успех трудового коллектива и тех людей, которые реализовали этих проектов. Изопропилбензол яңа җиһазда поликарбонат ясау өчен кирәк булган шушы мөһим матдәне җитештерәләр. Заводта моңарчы торган җайланмага 52 насос, 28 җылылык эшкәртү җиһазы урнаштырганнар, нәтиҗәдә җитештерүне 4%-ка арзанайталар. Энергиядә 68%-ка азрак кирәк булачак. Күбесенчә бу Россиядәге эшләнгән оборудование. Ну, импортное оборудование бар. Ну, санкциялар хәлгә кирдек без. Ул безнең насосное оборудование безнең Германиянеке. Ну, җиңелрәк яңа оборудование. Алай ватылмый инде ул. Рөстем Миңнехановны яңа җайланманың ничек эшләү белән таныштырдылар. Аны 2019 елдан яңарта башлыйлар. 2 миллиард ярымнан артык акча китә. Яңа технологияны куллана башлау тирә-юньгә юынтык суларны агызмаска мөмкинлек бирәчәк. Һавага чыга торган зыянлы матдәләр күләмендә 20%-ка киметүгә ирешкәннәр. Соңгы 20 елда Казаноргсинтез җитештерүчәнлекне 2 тапкырга арттырган. Әмма иң заманча алымнар кулланып эшләгәнгә күрә экологиягә зыян киресенчә кимегән. Хәзер һәр яңа проектка алынганда алар җиһазларның һавага зыянлы матдәләр чыгарамы, юкмы икәнлеген тикшерәләр. Бүген Казаноргсинтез илдә поликарбонат ясаучы бердән-бер завод. Бирдә тагын 170 төрдәге товар җитештерелә. Завод 25 меңнән артык кешене эшли иткән. Татарстан рәисенә аларның эш шартларын күрсәттеләр. Ул лаборатория, ашхана, медицина үзәкләрен карап чыкты. Паратесты позволяют в очень короткие промежутки времени оценить артериальное давление. Казаноргсинтез Сибур составындагы иң зур предприятиеләрнең берсе. Татарстанда бу ике оешма хезмәттәшлеге нәтиҗәсендә яңа типтагы фәнни тикшеренү үзәге булдырган ниятлиләр. Принято решение в Сибуру всю науку, которая размещена по России, сосредоточить здесь, в Татарстане. Безнең Сибур Россиядәге барлык фәнни үзәкләрне Татарстанда бер урында тупларга дигән карар кабул итте. Мин беләм, күп кенә тәҗрибәле инженерлар нәкъ менә сезнең республикада эшли. Тармакның иң яхшы белгечләре бирегә җыелган. Шуңа да үсеш өчен безнең компания Татарстанга инвестиция кертергә тиеш дип уйлыйм. Из Татарстана живущие. Рөстем Миңнеханов үсешне бәяләде һәм компанияга җитештерүне арттырганнары өчен рәхмәтен җиткерде. Бу үзгәрешләрнең предприятиегә дә, анда эшләүчеләрнең хезмәт шартларына да кагылуын әйтте. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.